Эфирде яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Тирән чокырлар, баткак юл. Еске авылы халкы юл булмаудан интегә. Сәхнәдә яңа талантлар. Меңнән артык иҗади нефтче профсоюз әгъзалары фестивальгә җыелды. Аның сүзләре миңа бик ошый, аның музыкасы миңа бик ошый. Һөнәр сайлыйбыз. Әлмәт музыка күлияте булачак абитуриентлар өчен үз ишекләрен ачты. Инде отделениегә керергә икәнен әле без түгел генә белмибез, ләкин инде менә шушы ачык ишекләр көненнән соң без инде үзебезнең кайда керәсебезне сайларбыз дип өметләнәбез. Яз кояшы өем карларны эртеп бара. Шәһәр урамнарында ниһаять тойгалак дип курыкмыйча асфальт юлларына рәхәтләнеп узып була. Ләкин районнарда авыл халкы резин итекләргә күчте. Ә менә Кәске авылына гомумән УАЗ машинасыннан башка кирип булмый. Алайда безнең төшерү төркеме киртәләргә бирешмичә авыл халкының зарларын белешеп кайтты. 2 километрга сузылган сазлы юл күп еллар дәвамында берничә авылда яшәүчеләрне җәфалый. Вакытташы җәелгән вакытында автомобиль йөртүчеләренең булса да шул юлдан үтү мөмкинлеге булган, әмма хәзер андый бәхет тә татымый. Село Сосновка, Булгар-2, Мөгезле елга. У нас еще тут есть поселок Якташ. Бу юл Сосновка авылы, Болгар 2 халкына барыбызга да кирәк. Шул юл аша без шәһәргә эшкә барабыз, балаларны йөртәбез. Кибете бездә Новоникольск авылында урнашкан. На работу. Детей отвозим в садик, школу, и магазин у нас тоже находится в Новоникольске. Эшкә дә барып җитә алмаган чаклар булгалый, балалар да мәктәп һәм балалар бакчасына бара алмыйча атналар буе өйдә утыралар. Хәтта мәктәп автобусы да мондый киртәләрне җиңә алмый. Ашыгыч ярдәм чакыру яки азык-төлек китерүне көтү мәгънәсез ди җәфаланучы халык. Төрле инстанцияләргә мөрәҗәгать итеп хатлар җибәргәннәр, хәтта президент Владимир Путинның туры линиясенә дә шалтыратканнар. Путинга мин шәхсән үзем шалтыраттым. Робот җавап бирде, ләкин ул безнең барлык гаризаларыбыз кабул ителде дип әйтте. Җавабын һаман көтәбез. Халыкның язма мөрәҗәгатьләре 2012 елдан башланган. Ел сайын планга кергән төзелешне күчерә баралар. Төбәк әһәмиятендәге юл транспорт министрлыгына карыйм. Буквально вот на прошлой неделе последнее письмо пришло с Минтранса, да? Там уже Әле узган атнада гына транспорт министрлыгыннан хат килде. Анда 30 елга билгеләгәннәр. Срокларны күчерү шиксез уенга әйләнде. Бу намуссызлыкка күбрәк игътибар җәлеп итәсе килә. Поэтому хочется как-то больше внимания привлечь. Безнең төшерү төркеме Татнефтедор компаниясе белән элемтәгә чыгарга теләсә дә җавап ала алмады. Узган елларда меңнән артык иҗади нефтче профсоюз әгъзалары талантлар фестиваленә җыелды. Барлык чыгышларны карау һәм бәяләү өчен жюрига 16 сәгать вакыт кирәк булды. Иҗади үзешчәннәр сәнгать бәйгесенең сайлап алу туры ничек үткәнен безнең төшерү төркеме дә күреп кайтты. Татнефть профсоюз комитеты һәр ел сайын профсоюз әгъзалары сорауы буенча үзешчәннәр сәнгать бәйгесе үткәрә. Быел иҗади көрәшләрдә Татнефть төркеменең хезмәт коллективыннан, Таграз холдингы дивизионыннан һәм профильле уку йортлары студентларыннан меңнән артык кеше катнашты. Алар 220 иҗади номер тәкъдим итте. Монда җырларга, биергә, шигырьләр укырга, спектакльләрдә катнашырга яраткан һәркем үзен күрсәтә ала. Моның өчен 4 номинация бар иде. Минута славы, визитка презентация, вокал һәм хореография, соңгы икесе кичкенә формаларга һәм ансамбльләргә бүленде.
фестиваль направлен как раз-таки, наверное, на сплочение коллектива трудового. Бу фестиваль нәкъ менә хезмәт коллективын берләштерүгә, талантларны ачыклауга, саклауга юнәлдерелгән. Кешеләр эшләгән вакытта үз талантларын күрсәтә ала. Барлык номерларда үзенчә аерыла. Һәр катнашучы үзенең осталыгын күрсәтергә тырыша. Шуңа күрә биредә бүген сәхнәдә без бик матур, якты номерлар карыйбыз. Красочные, яркие номера у нас сегодня на фестивале. Конкурста күптәнге иҗат коллективларда яңа килүчеләр дә катнашты. Аларның берсе Гүзәл Мөхәммәдиева. Ул Улитай җыры белән чыгыш ясады. Бу җырны йөрәгем белән сайладым дип уртаклаша ул. Мин бу җырны сайладым, чөнки бу минем яраткан җырым. Аның сүзләре миңа бик ошый, аның музыкасы миңа бик ошый. Бәйгедә катнашучылар тамашачыларны һәм жюри әгъзаларын номерларның төрлелеге белән сөендерделәр. Талантлар фестиваленең соңгы этабы Йомгаклау гала концерты булачак. Анда дипломант һәм конкурс җиңүчеләренә бүләкләр тапшырылачак. Ләйсән Галиева, Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтем халык бию ансамбле бию аша милли традицияләрне саклый. Бу музыкаль коллектив үз чыгышлары белән әлмәтлеләрне сөендереп кенә калмый. Ул еш халыкара фестивальләрдә катнашып, лаеклы урыннар яулый. Күптән түгел аларның чыгышына тагын яхшы бәя бирделәр. Алар Весенние выкрутасы 2024 халыкара фестиваль бәйгесендә чыгыш ясады. Аларның чыгышлары бию генә түгел, бу вакыйга үсеше белән куелган тулы бер спектакль. Монда геройларның мәхәббәте дә, кичерешләре дә бар. Бию аша алар халыкның мәдәниятен һәм көнкүрешен күрсәтәләр. Ансамбль несет национальную культуру в массы. Ансамбль милли мәдәниятне халыкка чыгара. Үсеп килүче буын белән милли бию кысаларында шөгыльләнеп, аларны халык биюенә өйрәтеп, мирасыбызны буыннан буынга сакларга өйрәтә. Бездә хәтта Әлмәтем ансамбленнән чыгарылып, бүген инде үз балаларын биргә йөртүчеләр дә бар. Детей заниматься на сегодняшний день. 22 ел эчендә бу коллектив шәһәр һәм районның визит карточкасына әверелә. Педагоглар ярдәмендә зур сәхнәгә беренче адымнарын иң кечкенәдән алып мәктәпне тәмамлаучыларга кадәр 100дән артык бала ясый. Бүген Әлмәтем бию ансамблендә балалар 3 яшь төркемендә шөгыльләнә. Раз, и два, и посмотреть, и 4. Стоп, у нас здесь голова вон туда. Наилә Мустақимова 10 ел ансамбльдә шөгыльләнә. Үзенең профессиональ эшчәнлеген хореография белән бәйләргә телим ди. Бию аңа илһам һәм үз-үзенә ышаныч бирә. Выходя на сцену, Сәхнәгә чыкканда мин ял итәм, үземне бик яхшы хис итәм. Миндә үземә карата өстәмә ышаныч туа. Чыккач ук тынычланып калам һәм барлык хәрәкәтләрне искә төшерәм. Биегәндә тамашачыларга ошасын дип тырышам. Аларны иҗатка рухландырасым килә. людей на творчество. Күптән түгел Әлмәтем халык бию ансамбле Весенние выкрутасы 2024 халыкара балалар һәм яшьләр иҗаты фестиваль бәйгесендә катнашты. Алар татар халкының милли үзенчәлекләрен, характерын, үзенчәлекле мәдәниятен күрсәтә торган хәй егетләр һәм татар бизәкләре биюләрен тәкъдим иттеләр. Бию осталыгының югары дәрәҗәсе, әлмәтләрнең сөйкемлелеге һәм ачыклыгы жюриның күңелен яулап ала. Һәм алар бөтен Россиядән 52 коллектив арасында беренче дәрәҗә лауреат исеменә лаек була. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәт музыка күлияте булачак абитуриентлар өчен үз ишекләрен ачты. Алга таба уку өчен бу уку йортын сайларга теләгән һәркем студентлар һәм укытучылар әзерләгән концерт карап, алар белән аралашып, уку процессы белән таныша алды. Ачык ишекләр көнендә музыка күлияте кунаклары өчен укытучылар һәм студентлар катнашында концерт, шулай ук аудиторияләр буенча экскурсия әзерләнгән иде. Иделия Рахматуллина 4 яшьтән бирле җырлый. Әлмәттә беренче музыка мәктәбен тамамлый. Үз тормышын алга таба да музыка белән бәйләргә тели. Мин сәнгатьне бик яратам, шуңа күрә монда керергә телим. Ачык ишекләр көненә Иделия әнисе белән килгән. Кызының дөрес сайлау ясавы аның өчен бик мөһим. Ачык ишекләр көне бик мөһим, бик кирәк дип уйлыйм. Без моны көттек, карап бардык, кайчан ничегрәк була икәнен, сәгатендәген, вакытын түземсезлек белән көттек дисәк тә була. Без үткән елны да килгән идек. Концертын карап, нинди отделениегә керергә икәнен, әле без түгел генә белмибез, ләкин инде менә шушы ачык ишекләр көненнән соң без инде үзебезнең кайда керәсебезне сайларбыз дип өметләнәбез. Мәктәпне тамамлаучылар өчен музыка күлияте 10 белгечлек тәкъдим итә. Бу театр иҗаты, халык оркестры инструментлары, вокал сәнгате, эстрада оркестры инструментлары һәм башкалар. Ел саен музыка күлияте 60 студент кабул итә. Алар күбесенчә 9нчы сыйныф укучылары. Араларында Әлмәт районының гына түгел, Татарстан Республикасының көньяк көнчыгышындагы башка районнардан да килүчеләр бар. Колледж җитәкчелеге мәдәният һәм сәнгать индустриясенә киләчәк белгечләр турында бүген үк кайгырта. Мы ежегодно проводим эту работу, то есть выезжают наши педагоги и Без ел сайын бу эшне башкарабыз. Укытучыларыбыз музыка мәктәпләренә дә барып аңлаталар. Менә шундый концерт чаралары да оештырабыз. Анда булачак студентларыбыз килә, үз күзләре белән күреп, тыңлап һәм инде юнәлеш сайлап, аның буенча барлык мәгълүматны белә алалар. И уже выбрать то направление, куда они хотят. Булачак абитуриентлар кызыксындырган барлык сорауларны биреп, белгечлек буенча консультацияләр ала алдылар. Алсу Нуриева, Рафаэль Савин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмә районында шәһәр мэры Ленар Закиров исеменнән хәйрия ифтар узды. Аны Татар Димәскәе авылында оештырдылар. Ашта 60-тан артык кеше катнашты. Шора Бөгелмә шәһәре һәм Бөгелмә районы имам мөхтәсибе Рамил хәзрәт Хөснетдиновның сәламләү сүзләреннән башланып китте. Ул Ленар Рөстәм улы Закировка шәһәр һәм район халкы өчен күп тапкырлар хәйрия кичләре үткәргәне өчен рәхмәт белдерде һәм барысында Рамазан ае белән котлады. Аннары сәламләү сүзе белән яндаш хәзрәт чыгыш ясады. Это Рамазан, который... Бүген бездә зур бәйрәм. Рамазан барыбызны да берләштерә. Мэрның безнең авылга килүенә бик шатланабыз. Республика һәм районның барлык халкын Рамазан ае белән котлыйбыз. Рамазан ае игелекле эшләр, рухи чистарыну ае. Нәкъ менә шуңа күрә мөселманнар көнне файда белән үткәрергә тырыша. Ифтар азагында киләчәк матур тормыш өчен изге Коръән аятлары һәм дугалар укылды. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Иртәгә 10 апрель көнне республикабызда уразага итә. Шул уңайдан Татарстанда ял көне игълан ителде. Мөбарәк бәйрәм мәчет мәхәлләләрдә кояш чыгып таң ату белән Коръән укудан башланачак. Калабыз мәчетләрендә гает намазы иртәнге 7дә билгеләнгән. Авыл мәчетләрендә бәйрәм намазын кояш чыгып ярты сәгать үткәннән соң үткәрергә киңәш ителә дип хәбәр итәләр Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәтендә. Районнарда исә бәйрәм намазы сәгать 6да укылачак. Яшь-үсмерләр клубларының яшь спортчылары җитезлек, тизлек һәм кыюлыкта үз көчләрен сынап карый алдылар. Узган елларда Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркында сәламәтлек күне дигән спорт күңел ачу квесты узды. Ярышлар ничек узганын безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Спортивно-развлекательный квест в честь Дня здоровья. Язгы яңгыр һәм суыктан курыкмыйча 30лап яшь-үсмерләр клубы яшьләре бер-берсе белән ярышып, күңелле итеп вакыт үткәрергә җыелды. Башта командалар өешен, исем һәм девиз тәкъдим итте. Команда «Заря», хоть раздельно мы, хоть вместе, «Заря» всегда на первом месте. Молодежь – это наше будущее, поэтому мы решили... Яшьләр безнең киләчәгебез. Шуңа күрә без мондый чараны шәһәр паркында сәламәтлек көненә багышлап үткәрергә булдык. Бездә яшьләр актив, сәламәт, максатчан булырга тиеш. Шуңа безнең максат балаларның ял көнен файдалы итеп үткәрү иде. Мы решили вот такое вот мероприятие провести.
Спорт көңіл ашу квесті 6 спорт этабынан тұрды. Қапшықарда секіру, йылан сыман егіру, пазл жию, уқлар ырғыту һәм зор размердағы кроссовки біле егіру. Һәр станцияда биремне үтәгәннән соң балаларға табышмақ айттылар. Аның шишелеше киләсе станцияга күчү өчен ачкыч булды. Лидер командасы билгеләп үткәнчә, алар товарищ яшүсмер клубында еш кына төрле чараларда катнашалар. Шуңа аларга биремнәрнең күбесе җиңел бирелгән. Миңа ошады пазл ауыр булды, когда біз секіргәнек копшықта. Квест иҗади конкурслар белән дәвам итте. Командаларга кыска гына постановка әзерләргә һәм шигырь язарга дигән бирем куелды. В дружбе есть всегда поддержка, счастье и игра. Вместе мы с тобой пройдем многие года. Пришла весна, наступило тепло, солнечные лучики растопили ручьи и запели воробьи. Нәтиҗәдә 3нче урынны товарищ яшүсмерләр клубы командасы алды, 2нче урында ракета һәм 1нче урынны воздух яшүсмерләр клубы командасы яулады. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. День здоровья мы желаем, бодрость людям мы подарим. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль җиләренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Сәламәт булыгыз һәм безнең белән калыгыз. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.